30 яшькә хәтле авылында яшәдем. Аерма булды армиядә. Менә 2 ел армия сораганда мин Ерак Көнчыгышта хезмәт иттем. Ул вакытта мин авылдан аерылып тордым. Ә калган бөтен гомерем минем авылда туганнарым, әткәй-әнкәй белән булды, авылдашларым белән. 30 яшьтә инде мин формалашып беткән кеше идем. Күңелемдә нәрсә бар, тормышка карашларым, нинди кыйммәтләр мине яшәргә этәргеч бирә. Менә шушы авылда, менә шушы табигать, менә шушы халык мине инде формалаштырып бетергән иде. Факил инде ул бик яхшы семьяда туган бала. Аның әтисе Минмөхәммәт ага, әнисе Нурсания апа, өч кызлары, дүрт малайлар була, җиде бала булалар. Ә Факил үзе алтынчы бала булып туа. Әткәйләр эштә, әткәйләр гаиләне яшәтүчеләр. Әткәйләрнең кулларыннан балта төшмәде ул вакытта. Колхозның күтәрелгән чоры. Ә инде әнкәй без яшь балалар белән. Әмма әткәй дә бит, әнкәй дә эштән э, калмадылар инде, колхоз эшендә эшләделәр. Мин 5-6 класста укыганда инде без сеңлем белән икәү генә калдык. Һәм инде бөтен авылдагы эшләр менә шушы Минем җилкәдә калды дисәм дә була инде. Факил турында сөйләгәндә, иң беренче менә ул башкалардан әллә ни ягы белән аерылып та тормыйдыр кебек тоела башта укыган вакытта инде. Кечкенә генә буйлы, шулай башка егетләребез кебек үк шук, шаян, шигырьләр яратадыр инде, хикәяләр яратадыр. Сигезенче класска кадәр шушы иске мәктәптә укыдык инде. Иске мәктәп зур тәрәзәле, зур бина иде безнең. Әле мин беләм, безнең мәктәптә 500 дән артык укучы укыганын. Мәктәп директоры линейкаларда тезгәндә, менә кайбер балаларны инде әзрәк шелтә белдерәдер. Менә 500 дән артык укучы арасында син берүзең менә шушы эшне эшләмәдең яки эшләдең дип инде шелтә белдерергә вакытлары. Мин үзем укытканда да безнең әле 214 укучы. Мин шушы мәктәптә укыттым. 74 елда армиядән кайттым да, мин 75 елда э, Казан дәүләт университетына читтән торып укырга кердем дә, шунда укытуга тотындым. Менә үзеннән үзе ничектер язмыш, югыйсәң бер дә сөйләшенмәгәндә, э, Казан дәүләт университетына укырга кердек икебез дә. Сүз дә юк, ерак җирләрдә инде якын кешеңне очраткачтан, күңелгә дә бик рәхәт була, уку өчен дә бер-береңә ярдәм итәсең. Шундый булды инде. Факил кешеләргә ярдәмче ул. Ярдәмчел. Ә укыган вакытта әйтер идем инде, Бик тә сәләтлелек анда ук сизелгәндер инде аның. Ул олпат язучылар белән дә бәхәскә кереп китә иде. Ул бәхәсләре нидә генә бетми, тәнәфескә чыккачтын да бәхәсләшеп китәләр. Аларның дуслыклары чыннан да инде башка укытучылар белән дә әнә шунда да башлангандыр диясем киләдер инде. Алар Факилнең язучы булып китүенә сәләт, китәрдәй сәләте барлыгын Шунда ук сизеп, белеп тордылар инде. Хәзергесе көндә Аяз Гыйләҗевчә әйтсәк, Факил Сафин, милли, иманлы, халыкны уятырга ярдәм итүче язучы. 1996 елдан Язучылар берлеге әгъзасы. Фән һәм мәктәп, Мәйдан журналларын оештыручы, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Гаяз Исхакый, Александр Грибоедов исемендәге әдәби премияләр лауреаты. Филология фәннәре кандидаты, балалар өчен чыга торган Көмеш кыңгырау газетасын оештыручы һәм баш мөхәррире. Соңгы елларда жанрлар ягыннан эзләнүләре дә бик матур тәэсирләр уята. Мәсәлән, Факил Сафинның Без, Тукайлы халык дигән сонетлар такыясе, ул гомумән татар шигърияте өчен яңа бер сүз булды. Безнең шигърияттә сонетларны файдалану, тергезү традицияләре, омтылышлары булса да, менә сонетлар такыясен нәкъ менә Европа һәм Шәрык әдәбиятларының синтезы ноктасында, кушылуы ноктасында бу дәрәҗәдә тирән һәм шәркый менталитетка якын итеп бирә алган кеше юк иде әле. Аның прозасы искиткеч менә поэтик, шигъри. Андагы табигать күренеше. Тел турында сүз дә юк. Татар халкының бөтен тел байлыгы аңарда. Моны ни дип әйтәсең? Һәм әсәр мавыгып, рәхәтләнеп укыла. Шул ук вакытта замананың фоны Һәрбер әсәрендә. Икебез ачкан дөнья дигән шигырендә Факил Сафин болай дип яза. Без ачкан сөю дөньясын икебез белгән җиткән. Мәхәббәт ул төннәрен дә сүрелмәс кояш икән. Һәр карашың, сөю җыры, һәр сулышың, мәхәббәт. Якты карашыңны тоеп, яшәве шундый рәхәт. Язучы хатыны булу үзе бер һөнәр ди аңлаган кеше. Әле дә сөю дөньясында яшәткән бердәнбер гомерлек мәхәббәте кем соң Факил Сафинның? Мин яшьли генә, 23 яшьтә үзем бер кызга гашыйк булдым, үзем укыткан авылда. Ул Мөслим районының Октябрь дигән авылында Ләйсирә исемле кыз иде, ул бухгалтерлар мәктәбен бетереп кайткан иде. Мин инде университеттан кайтып инде ул авылда эшли идем. Без менә очраштык, җәй көне инде басуга эшкә чыгаралар бит. Менә шул басуда эшли башлаган, эшләп йөргән җирдә без очрашып, танышып киттек тә, менә бүгенгә хәтле яшибез инде. Менә быел безгә 40 ел була. Озак та тормадык, без өйләнештек, безнең ике балабыз бар, оныкларыбыз. Семьяда бик аңлыйлар, чөнки минем хатыным әдәбиятны бик яхшы белә. Бигрәк тә шигъриятне бик яхшы аңлый. Шуңа күрә аның инде иң нык кәефсез чагы Менә газета, журналларда җыен шиле-пышлы шигырьләр чыкса, җитмәсә ул шигырьләрне кемдер мактап язса, аның кәефе бер дә булмый инде. Инде минем язганнарны бик ярата инде ул. Бәхеткә безнең әдәбият чын талантлар әдәбияте. Факил Сафин кебек прозаиклар белән теләсә кайсы әдәбият горурлана алыр иде, дип язган иде 2002 елда илбашыбыз Минтимер Шәймиев. Чыннан да, Факил Сафинның тормыш чынбарлыгын чагылдырган әдәби әсәрләреннән тыш, аның белән гади генә сөйләшеп утыру да күңелне баета. Әдәбият ул барысы да. Әдәбиятта бик күп нәрсә нигезләнә. Һәм нәкъ менә әдәбиятның торышы ул рухи тормышның чагылышы, ә рухи тормыш анда барысы да. Анда төгәл фәннәрдә, фундаменталь фәннәрдә, анда яшәештә, тормышны алып барышта, анда сәясәт тә хәтта. Менә ул ни өчен иң зур политиклар да дөньядагы, әгәр дә инде бик нык сүзен әйтәсе килсә, нинди дә булса бер әдәби әсәрдән, нинди зур бер язучының фикерен үзенә кулланма итеп ала. Чөнки ул шуннан да аның башка таяныр фикере була алмый. Хәтта борынгы чорларда да Борынгы чорларда да нәрсә эшләгәннәрен белмибез, ә менә нинди зур рухи культурага, рухи мәдәнияткә ия булуларына елъязма булып, аларның төзегән әйберләре калган, язган язмалары калган. Һәм шуңа карап без борынгы чорны өйрәнәбез һәм үзебезгә инде киләчәккә ниндидер юллар сызырга маташабыз. Аны үткәнне бит инде шуның өчен өйрәнәләр. Киләчәктә ниндидер бер яктылык булсын өчен. Ләкин менә өйрәнүен өйрәнәләр, культура дип сөйлиләр, менә ә, киләчәккә яктылык булсын өчен алга таба шуңа ниндидер тиешле механизмнарны, технологияләрне, финанслауны эшләмиләр. Үзеннән үзе килеп чыгар дип. Менә бер дурак килеп чыгар да әйбәт әсәрләр яза башлар. Бер ахмак килеп чыгар да шәп музыка яза башлар. Бер кеше менә балет куеп ташлар. Һәм менә шундый ниндидер аерым бер шәхесләр менә шу зур бер дөнья масштабындагы культураны алга таба алып барырлар, без шаккатып карап утырырбыз дип. Һәм мисалга китерә башларлар. Бах саңгырау булган, Бетховен саңгырау булган, Бах бер җирдә дә укымаган, тегесе болай итмәгән, бусы болай итмәгән, бусы колхозда туган, тегесе икегә өчкә укыган дип, менә шундый мисаллар китерә башлыйлар. Мин аның менә шушы өслүбтә язуын хуплыйм. Әле ул башка өлкәләрдә дә ачылып китүе ихтимал. Андый кеше күпкырлы талант иясе ул. Аның ачылмаган яклары да була. Бәлки әле ул тарихи әсәрләр дә язып карар. Әле безнең күп язучыларыбыз драма өлкәсенә кереп китә, пьесалар яза, сәхнәгә, сәхнә әсәрләре иҗат итә. Бәлки әле ул ул өлкәдә дә үзен сынап карар. Һәрхәлдә, аның бүгенге иҗаты, шигърияте булсын, Прозасы булсын, хикәяләре булсын, романнары булсын, алар инде безнең әдәбиятта Факил Сафин дигән язучы барлыгына бер зур дәлил булып тора. Факил Сафин якташлары белән гел аралашып, киңәш-табыш итеп яши. Район үзәгендә яшь каләмдәшләр өчен Зөлфәт клубы эшли. Соңгы елларда Мөслим күзгә күренеп матурлана. Район җитәкчелеге ярдәмендә мәдәният йортында Мөслимнең күренекле шәхесләре, сәнгать әһелләренә багышланган махсус салон, елга яры буенда Кояшлы Ык паркы ачылган. Безнең якта якты сер бар. Тылсымлы безнең яклар! Туган җирем тик син куйдың җырларыма канатлар. Ул универсаль иҗат кешесе. Менә бүген әдәбиятта ул ат уйнатучы язучыларның берсе дип әйтер идем. Без ел саен үткәрәбез әдәбият көннәре. Ул ел саен җыеп кайта үзенең э, каләмдәшләрен. Ул бик матур традициягә әйләнеп бара инде ул безнең. Менә ул яктан да Факир абый бик үзенчәлекле. Заманасында революция хәтлек бер үзәк булып, тарихи булган авылда туып үскән кеше ул. Һәм шуның белән инде ул, э, мин мөгаен уйлыйм, тәрбияләнгәндер дә. Аннан соң инде укып бетереп, бу җирлеккә кайтып, хезмәт кылып, шушында ниндер үзенең э, киләчәк тормышына, э, үсешенә нигез алгандыр дип уйлыйм мин. Авыл сулышын, авыл тормышын, авыл һавасын, әйтик, авыл яшәвешен һәрбер кешенең монда бит ничек кенә булса да, менә шәһәр белән авыл кешесен тормышын караганда, монда һәрбер кешенең тормышы күренә. Үзенчәлеге белән, авырлыгы белән, җиңеллеге белән, куанычы белән ул аны һәрбер кеше күршесен тоядыр. Факил абый да шуның белән тәрбияләнгәндер дип уйлыйм мин. Әмәкәй инде ул минем өчен гомумән иң зур кыйммәт, яшәешемнең мәгънәсе. Мин нәрсә генә эшләсәм дә, кайда гына йөрсәм дә, нинди генә хезмәт башкарсам да, Нинди генә дәрәҗәдәге эш башкарсам да, һәрвакыт үземнең авылымның э, бер метроном дип әйтим инде, үлчәвенә салып карыйм. Минем авылдашларым нәрсә дип әйтерләр, бу хезмәтемне э, дөрес бәя бирерләрме? Э, минем авылдашларымның йөзенә кызыллык китермәмме мин? Үземнең туган авылым Әмәкәй Ничек кабул итәр мине? Мин һәрбер һәр минем адым ул кечкенәдән үк. Һәм гомумән минем инде менә авыл нәрсә дигәндә ул чишмә башы бит инде ул. Менә мин үзем 6-7 яшьләрдә булганмындыр. Минем әткәй инде э, дин юлындагы кеше иде, әнкәй дә. Һәм инде э, әткәйнең түбәтәен киеп йөрергә яратадыр идем мин. Кара бәрхет түбәтәй. Ул вакытта Ничектер инде кәләпүш формасындагы түбәтәйләр күби, ә бу әткәйнең менә шундый кара бәрхет түбәтәе бар иде. Мин менә шуны киеп йөрергә яратадыр идем. Безнең урам аша гына әткәйнең бертуган энесе Калимулла абый, бик укымышлы кеше, фронтовиклар инде алар икесе дә. Мин аларга керергә бик яратадыр идем. Һәм инде шунда Кәлимулла абый мине гел үсендерә ди. О, бәләкәй Тукай, бәләкәй Тукай дип инде. Бәләкәй Апуш, бәләкәй Тукай. Әле мин э, шул Тукайның инде туган тел э, шигырен белгәнбездер инде, берничә әкиятен белгәнбездер. Менә шул нәрсә э, минем күңелдә кечкенәдән салынган инде ул. Күрәсең, минем менә үзем генә ялгыз кечкенәдән уйланып йөрүләр, болыннарга китүләр, чишмә буйларында йөрүләр, су буйларында кечкенәдән йөрергә ярата идем. Миңа инде өлкәннәр э, кайберләре сәерсенеп караганнардыр, кайберләре нәрсәдер өмет итеп менә шундый э, үзенә күрә билгеләмә дә биргәннәрдер. Ул үскәндә дә бик ни булды инде, укырга бик яратты, бәләкәйдән үк укыды ул. Әйе, техниканы бик яратты ул. Әйе, аның өй артында чүкенмәгән тимере калмады. Гел тимер белән. Мин әйтәм, бу я инженер булыр, я тракторист булыр. Шулай итеп. Үстек, җиде бала үстек без. Әйе, тату семья булды безнең семьябыз. Әйе, безнең әткәй гел укыгыз, укыгыз дип, әйе, керосин жәлләмәде, ул вакытта ут ни юк. Шулай үстек, матур гына булып. Әйе. Үстек тә таралыштык. Авылда мин генә калдым инде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم Туган як, туган җир, туган туфрак, туган йорт бу сүзләр һәр кешенең йөрәгенә иң якын, иң кадерле сүзләр. Факил Сафин өчен дә нәкъ шулай. Сыйныфташы Хөснулла хәзрәт Хәмидуллин авылда Рәмзи мәчетенең имам хатибы. Кайткан саен күрешми калмый сыйныфташлар. Бер очтан мәктәп тыкрыгыннан да урый Факил Сафин. Киләчәк өметсез түгел. Өмет белән яшәргә кирәк. Менә шул. Минем канатлымы ул, канатсыз түгелме? Мин өметсез яшәүне бөтенләй күз алдына китермим. Менә бар әйткәнемчә бездә җанны борчый торган әйберләр дә, җанны күңелгә бик күп сөенечләр бирә торган әйберләр дә бар. Күңелемнең канатлары талып, очкын сибеп бәгырь янганда, туган ягым гомер бишегемә. Мин табындым, һаман, һаман да. Баш очында торна төркемнәре эңгерләре качты күгемнең чыклар түгел, энҗе хисләрем лә болын өсләренә түгелде. Тымызык җил, шундый тансыкланган, еллар гизгән сәях төсле мин, Ык буенда, биек яр өстендә, сәҗдә кылам сиңа, Мөслимем!